Быйыл республикабызда рекордлы уңыш 5 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алынды. Техник культураларны җыю әле дә дәвам итә. Кырларда эшнең барышы ничек үтә? Бу һәм башка сорауларга Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков җавап бирә. Сүзне актуаль әңгәмә сәхифәсен алып баручы Гөлназ Ибрахимовага бирәм. Хайырлы иртә, Ирек Әнвәрович. Исәмсез. Халык кырдагысы түгел, амбардагысы ашлыкты, икенче икмәгебез бәрәңге уңышын җыеп алу төгәлләндеме әле? Эш быел сыелда күп алып барылды. Быел сыелдарына безнең 4600 гектарда бәрәңге культурасы егелә. Бу безнең оешкан хуҗалыкларда дип әйтгәндә, фермерлар хуҗалыгында һәм авыл хуҗалыгы предприятиеларында. Бүгенге көндә соңгы гектарларын алып бетереп барабыз. 120 мең тоннадан артык бәрәңге егелеп алынды. Безнең бу шәхси хуҗалыкларны исәпкә алсак инде, гомумән 800 мең тоннадан артып китәчәк. Быелгы елның нәтиҗәләре шундый булыр дип өметләнәбез. Шикәр чөгендерен җыеп алу ничек бара һәм кайсы районнар төгәлләде? Шикәр чөгендере белән безнең 10 район шөгыльләнә. Шуларның икесе бүген белән Чүпрәле районында бу эш төгәлләнде инде. Шикәр чөгендерендә 1,5 миллион тонна шикәр чөгендере җитештерелеп, бүгенге көндә казып алынды. Анда эш күп калмаса да барыбер әле бар. Бүгенге көндә 3-тән береннән әзрәк 25% чамасы безнең шикәр чөгендере мәйданнарын казып аласы бар. Менә рапс, көнбагыш кебек май культуралары күпме игелә республикабызда һәм аның уңышы ничек? Быел рапста, көнбагыш культурасында быелгы елны безнең уңышы әйбәт булды дип әйтергә кирәк. Менә 20 центнерга якын, кайсы бер басулардан 35 центнер, 30 центнер чыккан басулар булды. Рапс культурасы өчен безнең республика өчен бу зур күрсәткеч. Гомумән алганда, көнбагыш белән рапсны бергә санап алган очракта безнең 600 мең тоннага якын май культуралары җитештереләчәк. Быелгы елның нәтиҗәләре буенча дөрес әле рапс егелеп беткән булса да, алынып беткән булса да, көнбагыш мәйданнары бар. Ул гомумән безнең соң өлгерә торган культуралар, иң соңына алына торган культураларның берсе. Аның буенча шама белән безнең 350 мең тонна бөртек май бөртекләре кертәбез инде. Ирек Әнвәрович, карабодай культурасына да тукталып китсәк иде. Карабодай культурасы республикабызда 15 мең гектарга якын мәйданда егелә. Киләсе елга без аның мәйданнары артуын көтәбез. Бүгенге көндә ул тулысынча суктырылып бетерелде. Безнең Азнакай районнарында, иң күп мәйданнар Азнакай районында. Чөнки безнең Бөгелмә районында аны бөртеккә теге кабыгыннан айыруга яраклаштырылган эшкәртү баласы бар. Теге иген кабул итү пункты дип әйтегәндә. Елдан ел ул шул 15-16 мең гектар мәйданнарда егелә безнең. Киләсе ел уңышына туфрак әзерләү эше ничек бара? Ахырына якынлашып бара. Бүгенге көндә безнең бигрәк тә игътибар итәбез менә тирәнтен эшкәртүгә. Яртысыннан күбрәге 850 мең гектардан артык мәйдан безнең тирәнтен эшкәртелгән. Гомумән алганда 1,6 миллион гектардан артык мәйдан безнең гомумән сүнкә күздән сәрелеп эшкәртелеп калган быелгы елны. Бүгенге күрсәткечләр үзебезнең алда куйган планнар 1,7 миллион артык мәйдан. Ул мәйданнарны эшкәртеп бетерәчәк без Алла берсә, бу безгә кышкы, язгы дымны күбрәк туфракта саклап калып, киләсе елның уңышына тотарга дип әйтгәндә, үсемлекләрне шул киләсе ел үзенең уңышын формировать иткәндә тотарга запас булачак. Ирек Әнвәрович, сезгә дә һәм инде игенчеләребезгә дә шушы җаваплы эшегездә зур уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков булды.